Пестрицы позавчера прошли по травы тоже. 90 пчелосемей, одного пчеловода погибло. Хәмминди аяныш хәлләр көннән көн арта. Республиканың Орша, Мөслим, Тәтеш, Питрәш, Буа районнары умартачылары шаң суга. Кортлары оялары белән үлә. Бу балда, Кремдә юк дигән сүз. Басуларны бер районда эшкәртеп, күршеләрдә умарта үлү очраклары да теркәлгән. Біздің районда бар WhatsApp группасы. Әмма біздің чиктеш район бар, Нурлат районы, Аксубай районы, Новошминский районы бар бит. Мен аларда білмим нәрсе икән. Авыллар бит янәшә тора 2-3 километр. Умартачылар 2 ел элек булган фаҗига кабатланыр дип борчыла. Ул чакта кырларны агу белән эшкәртү сәбәпле республика буенча 3,5 корт оясы юкка чыга. Бу рәсми саннар. Татарстан умартачылары җәмгыяте мәгълүматларына караганда 20 меңнән артып киткән. Эш шунда ки умартачылар бал кортларына паспорт алмый, яисә аларның санын киметә. Bu әле кичә генә ясында менә монда үлгән аны. Алдагы көннеке. Bütün üstünde sözlüklerin anı. Нурулла Закировның 35 умартасы үлә. Берсенә дә паспорты булмый, унысы авыл советы хуҗалыгы кенәгәсендә исәптә тора. Зыян 700 мең сумлап ди умартачы, әмма югалтуларын кире кайтару шикле. Аларның паспорт пасеклары да юк, алар сельсоветта да язылмаганы, хозяйственный книгаларында. Менә шул проблема. Умарта паспортларын 2019 елгы фаҗигадан соң гамәлгә кертәләр, шул рәвешле баллы Кремне иминиятләштерәләр. Паспортта син күрсәтәсең, син күп умартаң бар, ширләмәләр умарта бар, аннары инде нинди бал синең, ул беренче чиратта үзеңә дә файда, чөнки алай-булай бер инде хәл булса, кортларың үсә, үзеңнең хукукларыңны яклый аласың. Тагын бер проблема: Татарстанда рәсми лаборатория юк. Бал кортлары күпләп үлү очрагы теркәлә икән, биоматериал Башкортстанга яки Алтай краена җибәрелә. Әлбәттә, умартачылар мондый чыгымнарга әзер түгел. Бәйге секендә үлгән умарталарны, әбит кырлардан алган менә бу яшел массаларны җибәрергә кирәк, каядыр лабораториягә тикшерергә. Монда нинди препаратлар кулланган икән һәм менә бу теге взаимосвязь булдырырга. Бу көннәрдә умартачылык турында федераль закон гамәлгә керә. Шул рәвешле агрономнар һәм умартачылар арасындагы мөнәсәбәтләрне ачыкларга телиләр. Мәсәлән, басуларны агу белән эшкәрткәндә умарталык 7 чакрым ераклыкта булырга тиеш. Кырдагы эшләр турында хәбәрне дә 3 көн алдан тарату зарур. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.